Отнаға 6 күнме соғыштық, ошамышы, ичмиче. Хөснулла Сайфуллинның сугыш хатирәләре үлем белән күзгә-күз очрашу, андагы ач-тук йөрүләр белән бәйле. Фронтка ул 17 яшендә китә, минометчы була, җәяүләп 30-40 чакрым узган көннәрне хәтерли. Тулы Орел шәһәрләреннән соң 1943 елда Курска килеп эләгәләр. Биредә ул Бөек Ватан сугышының иң көчле бәрелешләрендә катнаша. 5 солдат белән окопта ятканда снаряд төшә. Өчесе шунда ук һәлак була. Хөснулла Сайфуллинның 2 аягы яралана. Кышкырам, санитар деп, бір кім жоғайнан да қал, бүтін войска кетті бітінде. Білмем мен ярты сағат жатқанымдыр ма, 1 сағаттыр ма, тауын кышкырам, санитар деп, 2 мужик келіп енді, носилка біле салып алып кеттілер. Бу үзебезнекеләр була. Госпитальдә табиб аякларын кисәргә ди. Әмма Хөснулла Сайфуллин аңардан кисмәвен сорап ялвара. Калдыралар. Монда дәваланып ятканда немецлар хастаханәгә һөҗүм итә. Хөснулла Сайфуллин исән кала. Әмма хәрби хезмәткә яраклы булмый инде. 1944 елда кире туган ягына Зәй районы 4 Мунча авылына кайта. Җиңү көнен биредә каршы ала. Сөйіндім енді. Украт мәктәптә собрание болды. Оқытушы жылаған болып сөйлейіне. Сугыштан соң балта остасы булып эшли. Гаилә кора хатыны Дөррия белән 3 бала үстерәләр. 1972 елда Сайфуллиннар Түбән Камага күчеп килә. Хөснулла абый 10 ел химия һәм шина заводларында хезмәт куя. 93 яшенә кадәр машина йөрткән. Хәзер күзләре күрми диярлек, аяклары да йөрми. Әмма дөнья яңалыкларыннан хәбәрдар. Бүген СВОда катнашучы егетләргә көч биреп яши. Горурланам, конечно. Олар, ана бит добровольно баручылар бар. Ана артистларыбыз помогает да. Халык тоже ана түрлі киімнәр, ризыклар ибәрә, иек башларында носкилар, киімнәр, ашамлыклар. Шулай тырышырга кирәк инде. 99 яшын тутырып килүче сугыш ветераны бүген кызының гаиләсе белән бергә яши. Аның бер зур теләге бар: җиңүнең 79-нчы язын һәм 100 яшен дә исән сау каршы алу. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.